Халык легендалары буенча монда ханнарның ханлык чорында Казан ханнарының җәйге резиденциясе булган. Һәм аның икенче исеме Сөембикә бостаны бу урынның. Халык легендасы буенча инде монда имеш шушындай зур алма бакчалар, җиләк-җимеш бакчалары булып, анда табис кушлар йөргән инде, шундай төрле кушлар, кош-корт йөргән. Һәм Казан ханнары килеп шунда ял итә торган булганнар инде җәйге вакытына. Һәм аның аталган инде Сөембикә бостаны дип. Бу зиратның булуы аермачык билгеле. Кайбер хәбәрләргә караганда, әле 50нче елларда да монда 20ләп кабер ташы булган. 50нче елларга кадәр Харун Юсупов тикшергәндә инде алар. Күрәсең инде икесен генә теге карап тикшерә ала. Но берлеш аларның ана шул монастырны төзергәндә фундаментка кирип киткән инде. Күргәнегезчә, хәзер менә бу территория инде, менә бу 97нче елда Альберт Бурханов казу эшләре алып барган вакытта монда үлән, агачлар үсеп торса, хәзер менә бу территория җыештырылган, төзелеш территориясын хәтерләтә. Икенче төрле әйткәндә, территория төзелешкә, төзелеш эшләренә әзерләнеп куелган. Кайбер эшләр башкарылган да инде. Менә монда күрәбез, тәрәзәләр алыштырылган, штукатурларны яңарту эшләре башланып киткән. Һәм моны күрәсең инде шул Казан метрополисы башкара инде бу эшләрне хәзерге вакытны. Кызганыч әлбәттә, әгәр дә бу территория тулысынча Казан епархиясе кулына күчеп бетсә, бу инде безгә татар халкы өчен һәйкәл булудан тукту юкка чыгу дигән сүз. Чөнки монда беренчедән археологларга керү мөмкин булмаячак диярлек инде. Икенчедән без моны мәдәни культура зонасы итүдән мөмкинлегеннән кулак кагабыз. Рәштә менә сез әйттегез, 90нчы елларда тикшерүләр алып барылды, кайбер табылдыклар табылды дип әйттегез. Ни өчен менә ул вакытларда әһәмият бирелмәде шушы археология дачаларны булган урынга? Сәбәбе нидә икән? Аның сәбәбе күрәсең тирәндә ята инде ул. Гомумән безнең тарихи амалкайлыгыбыз белән гына бәйледер инде ул. Казанның 1000 еллык алдыннан Казан Кремленә бик зур игътибар бәйләде. Анысы аңлашыла, чөнки Казан Кремле үзәк объект инде ул. Аның тирәсенә зур игътибар бирелде, әмма менә кайбер һәйкәлләргә игътибар бөтенләй дә аз булды инде. Менә мәсәлән, шуларның берсен дә без басып торабыз. Менә шушы Сөембикә бостанда инде аңа игътибар бик аз булды. Мөгаен, әгәр дә Альберт Бурханов экспедициясе килеп казымаган булса, ул бөтенләй дә ирелмичә калган булыр иде. Булай аз гына булса да өлешчә ирелгән дип әйтә алабыз. Менә хәзер үзегез күргәнегезчә, монда дәүләт тарафыннан бернинди игътибар күрелми. Ичмаса шул епархия биргән кадәр игътибарны безнең әйтик культура министрлыгы, министрлар кабинеты бирсә, ул хәлдә дә бу дәрәҗәдә ташландык булмас иде бу территория. Әлбәттә, монда менә яңадан шул археологик эшләре беренче чиратта башланып китсә, бик әйбәт булыр иде. Территорияның идеаль киләчәге, минемчә, ул аның тарихи, мәдәни бер культура объекты һәм ял итү урыны да булып хезмәт итә алыр иде. Мәсәлән, әгәр дә без менә шушы ширкәүләргә инде нигә Яңа Иерусалим монастырының биналарына реставрация ясап, элекеге татар изләрен торгызып, аннары инде булган кабер ташларын ничектер нитеп, язуларын язып дигәндәй, менә шулай торгызып, ниндер теге ял паркы зонасында ясасак, аның янында ул бу территорияны туристик объект итү ихтималлыгы бик зур. Әмма моның өчен ихтияр кеше кирәк. Әмма хәзерге вакытны бу ихтияр кеше күренми. Беренче чиратта бу территорияны тарихи, мәдәни һәйкәлләр реестрына кертергә кирәк. Шулай булмаганда, монда теләсә кем тыгылып, теләсә инде эшләр алып бару, хәтта менә шәхси кешеләрнең дә тыгылу мөмкинлеге менә шу территориягә зур, ихтимал зур. Менә шу әгәр дә без һәйкәлләр исеменә кертелсә инде, ул бөтен рөхсәтләр инде шул культура министрлыгы аша узачак.
һәм бернинди башбашлыкка да юл куелмаячак. Икенче төрле әйткәндә, монда бөтен эшләр дәүләт рөхсәте белән генә башкарыла торган булачак инде. Менә бу идеаль вариант булыр иде, әлбәттә. Әгәр Казан епархиясе бу безнең җирләр, бу безнең чиркәүләр дип әйтсә, ул вакытта нәрсә эшләргә кала? Бу бер караганда тыйнаксызлык була инде. Ник дигәндә, моны бу объектны һич кенә дә Казан епархиясенә караган һәйкәл итеп карап булмый. Чөнки Казан епархиясе монда 17нче гасыр уртасында килеп урнашканчы ук, әле 400-500 ел аңарчы ук, монда бит инде татар шәһәрлеге булган, Алтын Урда 14нче гасырның уртасында караган, татар каберлекләре булган. Димәк, моны һич кенә дә православие культура мирас итеп кенә карап булмый. Моны карарга кирәктер уртак мирас итеп. Һәм шул күзлектән чыгып эш йөртергә кирәктер. Димәк, бу мөселманнар өчен дә, православие дин әһелләре өчен дә уртак мәдәни, тарихи мәдәни мирас. Һәм менә шушы, әгәр дә менә шушы карашны нигез итеп алып эшләнсә эшләр, ул безнең төбәктә толерантлыкка бер үзе бер һәйкәл булып торыр.